Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Эфирдә янә бер хадискә бер җавап тапшыруы. Пәйгамбәребез Мәккәне яулап алган көнне кешеләргә: "Эй кешеләр, Аллаһ сезгә җаһилият вакытындагы тәкәбберлекне һәм нәселегез белән мактануны тыйды." Кешеләр ике төрле була. Бер төрлеләренә тәкъвалык хас. Алар мәрхәмәтле, яхшы кешеләр. Аларга капма каршы явыз, гөнаһлы, начар кешеләр бар. Бар кешеләр Адәмнән барлыкка килгән. Адәм исә балчыктан яратылган дип мөрәҗәгать итә. Расулуллаһның бу хадисендә безнең өчен бик әһәмиятле хәбәр бар. Бу сүзләрне ул Хуҗурат, Бүлмәләр сүрәсенең 13-нче аятын аңлатканда әйтә. Эй кешеләр, дөреслекдә без сезне ир вә хатын итеп халык кылдык. Һәм бер-берегезне танып белсен өчен сезне кабиләләр һәм халыклар итеп яраттык. Һәм Аллаһ хузурында хөрмәткә иң лаек булганыгыз ул иң тәкъвалыларыгыз. Дөреслекдә Аллаһ белүче вә һәр эшегездән хәбәрдар. Аллаһ аның хузурында хөрмәткә иң лаек дип санарга мөмкин булган кешенең сыйфатларын билгели. Бу иң тәкъва, Аллаһ җәзасыннан иң нык курыккан, Аллаһны башкалардан ныграк олылаган кеше. Аллаһ хузурында кеше иманы, тәкъвалыгы хөрмәт итә белү белән кыйммәтле була. Димәк, кешенең чыгышы, милләте, билгеле бер нәселгә яки ырыуга каравы бу очракта әһәмиятле түгел. Пәйгамбәребез бу караңгы җаһилият чоры кешеләренә расизм һәм милләтчелеккә чакыручы, ырыуларның өстенлеген исбатларга омтылучы кеше безнең беребездән була алмый дигән. Барча мөэминнәр нинди раса, халык, нәсел, ырыудан булуына карамастан тигез, аларның барысы да иманга килде. Һәм шушы югары дәрәҗәгә лаек булып бергә җыелды. Алар бер бинаның кирпечләре кебек, бер организмның әгъзалары кебек бергә нык бәйләнгән. Менә нәрсә турында сөйли Расулуллаһ. Бер вакыт Әбу Зар кара тәнле хәбәши Билалга: "Эй кара тәнле хатынның улы" дип эндәшә. Әлбәттә, Билал моңа бик үпкәли һәм борчыла. Моның турында Пәйгамбәребезгә хәбәр ителер. Ул: "Эй Әбу Зар, мин синдә җаһилият галәмәтләрен күрәм" дип әйтә. Әбу Зар әйткәннәренә бик үкенә. Билал янына килеп, аны кочаклый һәм җиргә ятып: "Билал, менә сиңа минем йөзем. Аягың белән йөземә басмыйча мин тормаячакмын" ди. Билал аны тиз генә торгыза һәм бер-берсенә булган үпкәләрне гафу итү йөзеннән алар кочаклашалар. Әгәр бер мөэмин үзенең кардәшен җәберләсә, гөнаһ булсын өчен инде бу җитәрлек. Бар мөселманнар чыгышлары, тән төсләре, расалары, милләтләренә карамастан кардәшләр. Алар бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраталар. Аллаһ ризалыгы өчен хөрмәт итәләр. Без дә шушындый уйлар һәм хисләр белән яшик. Шушы теләкләр һәм дугалар белән мин сезнең белән сау булашам. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Аллаһ сездән разый булсын.